исәнмесез. Бәлки, кайберәүләр хәтерлидер. Элегрәк шәһәрләрдә һәр квартал сайын газет киосклары була иде. Һәм бу киоскларда сатылган газет журналларны алучылар чират торып иртән ала иделәр. Көндезләрен чират кимрәк була иде. Һәм анда китерелгән газетларның калын пачкаларда булуы истә калган. Хәзер вазгыять үзгәргән. Хәзер ул киоскларда тәм-тым исемлекләр саталар. Газет журналлар сатып отырган киосклар бик сирәк. Шулай да алар бар. Ватаным Татарстан газетасының күзәтүчесе Наил Шарифуллин шулай дип әйтә. Шундый көнгә төштек. Мин яшәгән шәһәрдә татарча газет журналлар сатып алып була торган бердән-бер урын калды. Ул да булса үзәк хастахана системасындагы хирургия бүлегенең бер вестибюлендә. Наил Шарифуллин карый башлаган шушы бердән-бер киоскны. Һәм анда ул күргән татарча газетләрнең аз булуын, ягъни үзе яратып эшләгән Ватаным Татарстанны, башка газетләрнең, җитди газетләрнең булмавын күргән. Аның каравы, шулай да татарча басмалар бар. Гайбәтче, Себерке һәм башка шундый күңел ача торган үзенчәлекле мөстәкыйль басмалар бар икән. Алар 3-4 данәдә генә була. Ватаным Татарстан, Мәдәни җомга, Шәһри Казан кебек җитди басмалар, алар ятим балалар кебек, ни өчендер бераз читтәрәк, азрак санда була. Дөресрәге, мондый сәүдә газетлары арасында алар бөтенләй сатылмый. Димәк, шушы газеталарны алу өчен җитди фикерле кешеләргә белем бирү өчен бик каты тырышырга кирәк. Мәгълүмат кырының газетме ул, радио, телевидениеме, интернетме халыкка йогынтысы абсолют дип саный Наил Шарифуллин. Юкка гына мәгълүмат чаралары кем кулында дөреслекне шул билгели. Ягъни дөреслек кайда дисәгез, дөреслекне каян табарга дисәң, газетләрдә, радио, телевидениедә, интернетта нәрсә турында язалар, дөреслек шул була. Башка кешеләр дөреслекне белеп тә, дөреслекнең иясе булып та язмасалар, таратмасалар, димәк ул дөреслек гомумән юк дигән сүз. Бу атнада туган тел, татар теле турында язмалар күп булды. Ватаным Татарстанда һәр хәлдә Япониядән килгән егетнең шушы олимпиада җиңеп татар телен белүче дигән исем алуының рәсеме һәм фикерләре бар. Шул газетта кинофестиваль, мөселман кинофестивале турында кинога якынрак кирәк дигән Гөлина Гыймадованың мәкаләсе бар. Ватаным Татарстанның шул санында тагын бер мәкалә кинофестивальгә багышлана. Ул кинорежиссер Әмир Галиаскаров белән әңгәмә. Бу әңгәмә атала тарихи фильм булачакмы һәм җавап булачак. Татар мөхаҗирләре 19-нчы гасыр ахырында чит илгә Төркиягә киткән мөхаҗирләр турында кино булачак дип өметләндерә. Безнең газетның бу санында бик кызыклы язмалар бар. Аларның күбесе минем өчен таныш, чөнки мин моны алдан белгән идем, башка чыганаклардан белгән идем. Шулай да арада эксклюзив язмалар да бар. Теләсәгез аласыз да укыйсыз. Илдар Низамовның Сүз һәм моң дигән язмасы, мәсәлән, бик мәгънәле, бик кызыклы язма бу һәм бу мәкаләдә башкорт җырчысы дип саналган Газиз Әл-Мөхәммәдов турында әйтелгән аның ике генә җөмләсе дә. Ул бит 37-нче елда атылган, ни өчен Зәки Вәлиди гаскәрләренә җырлаган өчен дип әйтелә. Ягъни моң сүз, үзенә күрә ул сәясәт тә, рухият тә бу турыда шаярырга ярамый. Бу җитди әйбер. Менә шул турыда Илдар Низамов язган. Менә Мәдәни җомганың соңгы санында татар мәктәпләрен бетерү тарихы дигән зур кушбиттәге мәкалә. Аны язган Дания Заһидуллина. 1992 елда ул Идил журналында басылып чыккан һәм менә хәзер инде 26 ел үткәч, 28 ел үткәч шушы яңадан халыкка тәкъдим ителә газетта бу юлы. Нәрсә турында сүз бара? 18-нче, 19-нчы елда, 21-нче елларда Совет режимы килгәннән соң матбугатка ни булган? Анда әйтелә татар мәктәпләрен бетерү тарихы. Ул вакытта дин белән, милли рух белән сугарылган хусуси мәктәпләр урынына дәүләт мәктәпләре ачылган вакытта башка программалар, башка таләпләр куелган һәм минем өчен бу яңалык. Шул вакытта ук милли мәктәпне бетерү омтылышлары башланган икән. Без инде уйлыйбыз, соңгы елларда Совет системасы беткәннән соң татар мәктәпләре бетерелде дип, ләкин ул Совет режимы вакытындагы мәктәпләрнең күбесе бары тик хезмәт мәктәбе,
коммунистик идеологияга хезмәт итүче мәктәп булган икән. Тау иленең таш язма истәлекләре. Карагыз, нинди кызыклы язма бу. Тукай турында тагын бер истәлек бар Муртазинадан. Ә менә Тукай жандармерия документларында ничек чагылдырылган? Лена Гайнанованың мәкаләсе биредә урнаштырылган. Безнең мираста, ягъни безнең мирасны укучылар һич кенә дә үкенмәс. Татар мәдәнияте, татар тормышы үзенең әле яшәешен дәвам иттерә, ләкин аны язган кеше, аңлаган кеше, укыган кеше күбрәк кирәдер. Шуңа күрә без яңадан искә төшерәбез Наил Шәрифуллинның таләбен. Безгә исә, журналистларга, чын дөреслекне халыкка җиткереп тору ләзим дип әйтәбез. Ә халык үзе ничек бәяләр моны? Фикерегезне үзегез дә язып җибәрегез безгә. Хәзергә сау булыгыз.